Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 24 гыйнвар дүшәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, файдалы атна теләп калабыз. Бүген халыкара белем бирү көнен билгеләп үтәләр. Берләштерелгән Милләтләр оешмасы әйтүенчә, дөньядагы 258 миллион бала мәктәпкә йөрүдән мәхрүм икән. Көннең максаты белем алуны һәрбер кеше өчен мөмкинлекләр тудыру. Бүгенге көн тарихатагы нинди вакыйгалар белән кирип калган? Шул турыда кыскача булыр. Бүген иң татлы бәйрәмнәрнең берсе – халыкара Эскимо көне. 1922 елда Христиан Нельсон исемле сәүдәгәр агач таякка урнаштырылган шоколад белән йөгертелгән туңдырмага патент ала. Бүген халыкара арахис мае көне. Күбрәк әлеге ашамлыкны төрле бутерброд, сэндвичлар ясаганда кулланалар. Арахис мае веганнарның иң яратып ашый торган майлар арасына керә. Бүген комплиментлар көне. Бу көнне үзегезне якыннарыгызга, дусларыгызга, коллегаларыгызга карата матур сүзләр әйтүдә сынап карый аласыз. Комплиментларны, мактау сүзләрен бер-берегезгә жәлләмәгез. Тиридә булган май катламы дөрес эшләмәгән очракта төрле авырулар килеп чыгыра мөмкин. Моның белән бәйле проблемалардан ничек сакланырга, нинди препаратлар кулланып була? Табиб Илдус Латфуллин бүген шул турыда сөйләп китер. Имантлар соңгы елларда чынлап бик популяр. Бу юкка гына түгел, чынлап та күпчелек авырулар, алар тиренең нормаль функциясын, тиренең нормаль функциясы дөрес эшләмәү белән бәйле. Менә тиренең төп функциясы барьер функция бит. Менә шул барьерның бер өлеше ул тиридәге булган май катламы. Менә шул май катламы кайбер кешеләрдә загыйф булганга күрә төрле авырулар башлана. Ималентлар алар менә шул май катламын имитация итеп шул май катламын тиренең май катламы функциясын үтәп тиренең барьер функциясын көчәйтеп җибәрә. Мәсәлән, балаларда еш була торган атопический дерматит дигән авыру бар ишеле. Аны диатез дип әйтәләр бит. Менә шушы авыруның дәвалауның төп чарасы эмалентлар булып тора. Аларның төрле формасы бар. Балаларда иң еш кулланыла торган форма ул крем формасы, мазь формасы ул катырак, ул майлырак, ул бөтен балага да килешеп бетми. Эмульсия, гель кебек формалар да бар. Менә шушы крем, аны куллану тиренең барьер функциясын нормага китерә. Күпчелек вакытта менә бу барьер функция ул атопический дерматит булганда гына түгел, башка авырулар булганда да бозылырга мөмкин. Мәсәлән, псориаз кебек авыруларын дәвалаганда иманентлар соңгы елларда бик популяр. Башка авырулар шулай ук. Тирене дымландырып туру, тиренең барьер функциясын саклап туру, ул күп тире авырулары булганда файдалы. Эмалент дару түгел. Эмалентка аңа ниндидер бер гигиеник чара дип карарга ярый. Шуның өчен аның җитди ниндидер чикләүләре юк, аны кайчан булса да кулланырга ярый. Мәсәлән, атопический дерматит башланып, баланың тиресе бик каты кырый икән, аны көнне 10 тапкыр чакыл кулланырга ярый. Ул зарар түгел, ул дару түгел. Кайбер чикләүләре бар, мәсәлән, эмалентларның нигезе ул су. Ул су белән майдан бергә буталып ясалган бит. Су һәм липидлар. Шуның өчен, мәсәлән, эмалентны битеңә сөртеп, кулыңа сөртеп, мәсәлән, салкынга чыгу дөрес түгел. Чөнки бу су ката, бу су киресенчә, менә бу эмаленттагы су, ул киресенчә тирене зарарлый башлый. Мәсәлән, элегрәк эмалентлар булмаган вакытта баланың зур кешеләрнең тиресенә вазелин мае сөртәләр, ниндидер табигый майлар, аларның функциясы башка. Алар менә кеше тиресендәге булган менә бу барьер майларга ошамаган. Эмалентлар алар бөтенләй башка. Эмалентлар алар төрле бар, бәяләрдә аерылырга мөмкин. Россиядә ясалган эмалентлар җүнрәк була, импортный, читледә ясалган эмалентлар кыйбатрак, ләкин ул бәясеннән генә тормый. Һәр очракта аны карап карарга кирәк. Кайчакта җүн генә булган эмалентта кыйбатлы эмалентларны күбрәк булыша. Икенче бер момент бар, күпмедер вакыт үтүгә тире әзрәк син озак вакыт кулланган эмалентка күнеккән кебек була. Ул күнегеп китеп, шуның өчен аларны кайбер вакытта вакыт алмаштырып торуда кирәк. Туры эфирдә хәерле көн, Татарстан тапшыру көннәрегез матур үтсен дигән теләктә калып, без дәвам итәбез.
Татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле сөйләүчеләрнең татар сүзе бәйгесе гаризаларны кабул итүне тәмамлады. Нәтиҗәләре дә озак көттермәс дип уйлыйбыз. Быелгы бәйгенең үзенчәлеге турында без жюри рәисе, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Айдар Фәйзрахман белән сөйләшербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Айдар әфәнде, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, хәерле көн, мөхтәрәм милләттәшләр. Бәйгенең максатлары арасында әдәбиятыбызга карата, телебезгә карата кызыксынуны уяту. Менә узган ел бәйгедән күренгәнчә кызыксынучынан да зур булган 4000-гә якын гариза кабул итеп алгансыз. Быел ничегрәк тора эшләр? Менә 2021 ел безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиев тарафыннан ана телебезне саклау, аны үстерү елы итеп игълан ителгәне һәм бу юнәлештә аның президент каршында оешкан комиссия тарафыннан татар сүзе бәйгесе кузгалып китте. Узган ел шул кадәр киң кылач белән безнең һәрберебезне шатландырып, без җиң сызганып Габдулла Тукай исемен йөрткән филармония моңа үзебезнең бик күңелебезне салып, без ул конкурсны бик югары дәрәҗәдә уздырдык. Анда киң кылач белән 4000-гә якын катнашучы булды. Балалар, өлкәннәр, Илдар Кыямов әйтмешли, сөйләшә башлаудан сөйләшә башламага кадәр булган бөтен конкурслар катнашты. 4000-гә якын. Китә аласызмы? Менә бу яшь айырмалары күпме булды? Ничә яшьтән алып, ничә яшькәчә хәл катнашты? Яшь айырмалары, менә әйтүемчә, 2 яшьтән алып 92 яшькә кадәр. Бу инде бик матур күрсәткеч. Шушы 4000 катнашучы арасыннан без әлбәттә сайлап алу бик җиңел булмады. Шуның өчен быел инде икенче конкурс игълан ителгәннән соң, әлбәттә берникадәр күңелдә шундый шик бар, курку да бар. Моның кадәр катнашучы быел җыелыр микән дип, менә бәхетебезгә каршы безне шатландырып, быел да нәкъ менә 4000-гә якын шушындый гариза кабул ителде. Әмма дә ләкин менә шушы пандемия үзенең үзгәрешләрен кертә. Без инде аларның тиз генә 21 февральгә карап чыга алмыйбыз. Чөнки ул 4000 гаризаның һәр берсен 5 минуттан гына тыңласак та үзегез күз алдыгызга китерегез. Күпме вакыт сарыф ителәчәк. Әмма жюри әгъзалары без быел азрак, узган ел без 9 кеше булсак, быел инде без бу матди чыганакларга бәйләнешле без 5 кеше, без менә хәзер шушы аларны тыңлауны, карауны, сайлап алуны февраль айында Алла берсә башлап җибәрбез дип өметләнеп торабыз. Күпмегә сузылыр. Бу инде аның бер сорау, чөнки интрига сер булып сакланыр. Бу быелгы конкурсның үзенчәлеге итеп нәрсәне әйтәсем килә. Быелгы конкурста без 2 номинация, яңа номинация керттек. Бу беренчедән шигъри гаиләләр. Менә нәкъ шигъри гаиләләрдә инде күренеп тора яшь арасы. Быелгы менә шундый гаризалар бар ки, анда иң кичкенә катнашуга шыга 1 яшьтә 8 ай һәм аның әбисенә 101 яшь. Менә сез күз алдыгызга китерегез әле, нинди матур менә шушындай гаиләләр чыгышлары бар. Аннан соң икенче бер номинация. Бу безнең автор башкаручылар. Мәсәлән, Илза Әхмәтҗанова үзенең шигырен язды икән, ул аны рәхәтләндереп, тамашачы алдына чыгып, үзенең шигырен укый ала. Чөнки безнең халкыбыз Габдулла Тукай әйткәнчә ул җырчы да, шагыйрь дә. Шуның өчен менә бу катланында инде безнең күтәрәсебез килде. Һәм аны әлбәттә Марат Гутыш бик хуплап кабул итеп алды. Бу номинация безнең бүгенге көндә дә менә алга таба без аны дәвам иттербез дип уйлыйбыз. Һәм инде әйтәсем килә, менә бүген белем көне татар сүзенең менә бу юнәлештә дә аның хәрәкәтләре бик зур. Чөнки бу лауреатлар менә беренче конкурсның лауреат булдылар да, аның белән аның эше бетте дигән сүз түгел. Без шушы лауреатлар белән һәм фольклор ансамбле нигезендә республикабызның Каргыш районында менә шундый лауреатларны күрсәтеп, татар сүзен яңгыратып концертлар бирә башладык. Әмма бүгенге көндә инде без 18 районнан соң ул әлегә туктатылып торылды. Бәлкем икенче конкурсның лауреатлары белән без бу эшебезне дәвам иттербез. Тагын бер хәрәкәтебез булды, ул безнең Галиҗанов шагыйрь. Бу шулай ук менә шушы татар сүзе комиссия тарафыннан оештырылып җибәрде. Әлбәттә, ул безнең тәкъдимебез белән булды. Аның башында Кадый Мазуров Нуруллин тора, Габдулла Тукай исемле татар дәүләт филармониясенең директоры һәм безнең 4
шагыйребезгә багышланган менә шундый иҗади галиҗәнап шагыйрь дигән кичәләребез булды. Ул Хәсән Туфан белән башланган, Саҗидә Сөләйманова, Илдар Юзеев һәм Әнгам Атнабаев. Менә бу юнәлешендә шулай ук дәвам итә алсак, ул бик матур булыр иде. Чөнки безнең халкыбыз бүгенге көндә менә шушы шигърияткә, аны ишетүгә, аны тыңлауга, аны сәхнәдән кабул итәргә әзер, әмма без аны биргә генә тиеш, без аны тәкъдим итәргә тиешбез. Айдар абый, менә бу безнең татар теленә чит телләрдән, рус телләреннән күп кенә сүзләр керүне сезне борчыймы? Әлбәттә, Эльза, мәсәлән, бигрәк тә менә соңгы вакытларында инде бу бит берникадәр борчый гына түгел, бу безнең татар телен зәгыйфләндерү, аны көнкүрештән алып китү дигәндә сүз, чөнки без менә шушы интернациональ сүзләр белән сөйләшә башлыйбыз. Мәсәлән, шул интернациональ дигән сүзне дә тәрҗемә итәргә буладыр. Шул пандемия дигән сүзне дә тәрҗемә итеп буладыр. Шул әйтик, вирус дигән сүзне дә таҗлы вирус дип тә әйтергә буладыр. Һәм башка төрле менә бу нилкәдә мин уйлыйм, безнең инде андай фәнни оешмаларыбыз бардыр. Менә буларында тәрҗемә итү зарур дип уйлыйм мин үземчә. Чөнки алга таба бит әле безнең балаларыбыз үсә, алар шушы сүзләрне сеңдереп үсә. Аның тәрҗемәсен дә белмиләр, мәгънәсен аңласалар, татар телендә ул ничек яңгырый соң? Мәсәлән, минем фамилиямда татар телендә бер төрле яңгырый, урыс телендә бер төрле яңгырый, инглиз телендә бер төрле яңгырый, әмма аның нигезендә бары минем татарлыгым сакланырга тиеш. Мин татар угылы булып калырга тиеш. Файз Рахман угылы булып калырга тиеш мин. Эльза Әхмәтҗан кызы булып калырга тиеш мин. Менә шушындый әйберләр ул әлбәттә борчый, әмма дә ләкин мин уйлыйм, дәүләт күләмендә безнең галимнәребез дәрәҗәсендә бу әйберләр дә алга таба шешелер дип. Пушкин картасы керткәннәр иде узган елны. Менә филармониядә куллана алдылармы? Тамашачы тарафыннан Пушкин картасы белән файдалану кызыксыну уяттымы? Әлбәттә, менә чөнки бу Пушкин картасы кабул ителгән, ул бит инде безнең Россия президенты Владимир Владимирович Путин тарафыннан төшерелгән юнәлеш. Мин уйлыйм, ул бик зур хәрәкәт тапты безнең Габдулла Тукай исемендәге филармониядән. Кадим Назирович аның өстендә бик нык эшләде, һәм без менә шушы ел нәтиҗәләре буенча Татарстанда гына түгел, Россия күләмендә беренче урынга чыктык. Шушы Пушкин картасы белән эшләгән концертларыбыз. Мен инде аны әйтәм, үземчә елмаеп кына без хәтта ки Пушкин картасы белән генә эшләмибез, без Тукай картасы белән эшлибез. Менә шушы татар сүзе дигәнне мен аны безнең Тукай картасы белән. Әлбәттә без аны менә шушы комиссия тарафыннан биргән матди ярдәм белән эшлибез. Ул балалардан бернинди чыганакта сорамый. Тегесе инде безнең президент тарафыннан бирелгән Пушкин картасын матди чыганак булса, булса безнең менә шушы татар телен саклау, аны үстерү комиссия тарафыннан әлбәттә ул матди ярдәмне дә безгә үзебезнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов бирә. Менә бу юнәлештә дә без эшлибез. Пушкин картасы буенча без алга таба да инде без планлаштырган концертларыбыз бар. Чөнки бу хәрәкәт кирәк балаларга, аларның күңелләренә, бигрәк тә менә яшүсмерләргә без үзебезнең сәнгатебезне күрсәтергә тиеш. Чөнки филармониядә безнең 4 коллектив, ул 4 коллективның 4-се дә менә шушы юнәлештә бүгенге көндә без җиңсезганып эшлибез Эльза. Менә сез әлеге татар сүзе бәйгесенең юкка гына жюри рәисе түгелдер дип уйлыйм мин. Айдар абый, чөнки сез үзегез дә гаҗәеп шигъри җанлы кеше һәм күп кенә концертларыгызда үзегез дә сәхнәдән шигырь укырга яратасыз. Бүген дә менә тамашачыларга берәр нинди шигырь башкарсагыз, күңелле булыр иде минемчә. Эльза, менә дөресен әйткәндә, мин бу юнәлештә Олы юл әйтте дигән цикл башлап җибәргән идем. Ул инде моннан 10-15 ел элек. Һәм мин концертларыма менә шушы сәхнәдән агылып килгән, тузга язмаган сүзләр, анекдотларга каршы куясым килде. Аз гына булса да үземнең менә шу агымымны. Ул һәм ул агымны мин башлаган идем. Гамил Авзалның Болгарлар поэмасыннан, Харас Аюповның Көй изләү поэмасыннан акырынлап менә үземнең чорымны шагыйрьләренә килеп кердем. Ул булды Рөстәм Мингалиев, ул булды Роберт Әхмәтҗанов, ул да булды Разил Валиев, ул да булды Равил Файзуллин. Мин аларның һәрберсенә аерым менә шул Олы юл әйтте циклыннан иҗади кичәләр оештырып алды филармониядә. Бу бик матур, халык аны бик
жылы кабул итте. Мин монда инде әлбәттә менә яттан берәр сәгатьлек шигырьләр сөйләйдерим һәм ул шигырь циклларын мин хәтта Яңа гасыр телевидениесен фондына да сөйләп кертеп калдыра алдым. Инде бүгенге тамашамда менә әзерләнгән мин хәзер 30-нда шундый ук тамашага әзерләнәм. Ул минем туган көнемдә була. Аллаһ бирсә, мин менә тамашачы алдында шулай ук шушы шигырьләрнең бер өлешен укырмын дип. Менә бүген инде тамашачыга мин Рөстәм Мингалимның бер шигырен укып китәсем килә, чөнки бу шагыйрь безнең минем күңелемә үземнең нәрсәсе белән килеп керде. Беренчедән ул бик безнең киң тамашачыбызга таныш түгел. Аның иҗатын ничектер без онытып җибәрдек, һәм аның иҗаты шул кадәр матур, ул шул кадәр туры килә минем ичке дөньяма, безнең шөр кешеләренә. Менә булайрак башладым китә аның барам дигән шигыре. Барам. Җиргә тыелмаслык дәрәҗәдә кичкенә түгел мин. Җиргә тыелмаслык дәрәҗәдә җиңел түгел мин. Бала чагымда кичкенә идем, җиңел идем, бушлык кебек идем. Тормыш бушлыкка арылган һава төсле миңа бәрелде. Зур басым белән каршыма килде дә килде. Ак чәчәккә күмелгән бәрәңге бакчасы булып тормыш миңа килде. Елга ярымда чалбарымны чәйнәп торган ала бызау булып тормыш миңа килде. Кисәмдә тиен дә юк чакта кибеткә кайткан яңа костюм булып тормыш миңа килде. Завод гудоклары, хезмәт хакы, мәҗлесләр, җырлар булып тормыш миңа килде. Әнкәм хатындагы юллар булып. Дөньяга сыймый, минем генә башка сыя торган уйлар булып тормыш миңа тулды. Бүген мин йөк тиелгән машинада барам. Тормыш мәшәкатьләреннән хәтта бераз топланган булсам да, мин үз кеше. Мин дә бәбиләрен ак биләүгә тереп үстергән аналар авылыннан. Барам. Җир әйләнеп эзләремне шырный үзенә. Бер кирәге чыгар. Тасма сыман. Искиткеч матур, тормышчан шул кадәр Айдар абый. Менә мин шушы шигырьне сөйләгәндә үземнең бала чагыма кайтам. Үзебезнең бәрәңге бакчасына кайтам. Үзебезнең болында мин арканлап йөргән бозауны искә төшерәм. Мин әниемне искә төшерәм. Мин үземнең җырларымны, үземнең гаиләбездә гармун уйнап җырлап утырган гаиләбезне искә төшерәм. Мин үземне сәхнәдә әйтеп хис итәм. Үземнең татар, үземнең милли тамашачымны күзә алыйм. Алай гына да түгел. Бик күп илләрдә йөргәндә дә гел менә мин шушы хисләр белән яшим. Чөнки бу мәгәен иң көчле хисләрнең берседер, ул үземнең милләтем белән горурлык хисе. Мин чын мәгәрәсендә татарның теле белән дә, аның әйтелгән сүзләре белән дә, аның бүгенге яшәеш рәвеше белән дә горурланып яшим. Шуңа күрә дә безнең фольклор музыка дәүләт ансамбленең сәнгатендә ул менә шушы кануннарга туры киләдер. Ул бары тик татар милләте тарафыннан гына түгел, бик күп чит милләтләр тарафыннан да соклану хисләре уятадыр. Шуның өчен мин әйтәсем килә, мин аны гел сәхнәдән дә әйтәм, балаларга да әйтәм, өлкәннәргә дә әйтәм, үзегезнең татарлыгыгыз белән, үзегезнең татар телегез белән горурланып, һәр милләт алдында үзегезне менә шушы милләтнең иң матур күркәм вәкиле итеп танытыгыз дип. Шуның өчен мин бүген дә менә турыдан-туры эфирдан бу теләкләремне һәр берегезгә җиткерәсем килә. Мин
ГТРК телевидениесенә бик зур рәхмәтләрне белдерәсем килә, чөнки тамашачы белән аралашу, даими рәвештә аралашу, ана телебездә аралашу, ул һәрбер иҗат шәхсенә дә кирәкле әйбер. Сезнең шушындай аралашулар насип булсын иде башка шәхесләргә дә. Исәнлек, саулык телим. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең белән аралашуыбызга да шул хәтле күңелле, менә сезнең күп кешеләр күбрәк булсын иде Айдар абый. Амин. Уңышлар теләп калабыз сезгә, телебезне, мәдәниятебезне үстерүдә һәм инде әлбәттә алдагы көннәрдә дә бик рәхәтләнеп сезне һәр вакытта студиябызда көтеп калабыз. Иң кадерле кунак булып. Рәхмәт сезгә бик зур. Бүгенгә менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр сау булашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.